Соңгы мәгълүматлар буенча Сарытау өлкәсендә 53 меңгә якын милләттәшебез гомер итә. Бу бар халыкның 2,2% дигән сүз. Биредә 160 милләт вәкиле исәпләнә. Халык саны буенча беренче урында руслар, аннары казаклар һәм өченче урында татарлар. Галимнәрнең әйтүенә караганда бу якларда татарлар бик борынгы чордан ук яшәгән. Күптән түгел Сарытау тирәсендәге Шихан дип йөртелүче урында табылган борынгы төрки каберлекләр әнә шул хакта сөйли. Анда инаса каберлар ниләр әлдә 3000 ел теге ахыр заманны. И 2000 ел бу ел инде. 5000 ел аларында. Сарытаудан 30 чакрым ераклыкта урнашкан үз күрдем һәм Мәргәш авыллары арасындагы борынгы каберлекләр өстендә 2008 елда зур төзелеш эшләре башлана. Йортлар сала башлыйлар. Ләкин татар җәмәгатьчелеге тырышлыгы белән бу урыннарны саклап калуга ирешәләр. Төзелеш туктатыла. На совете при губернаторе был поднят вопрос о застройке, о подготовке застройки исторического места, наш Шихан называется. Как раз Мухаммед обратился к губернатору и по инициативе губернатора, прокурора Саратовской области это дело было приостановлено. Архив документларына күз салсак, Сарытау шәһәренең үзендә моннан 100 ел элек 2581 татар яшәгән. Әлбәттә, бер гасыр эчендә аларның саны бик күпкә арткан. Кеше саны арту белән шәһәрдә мәчет төзү ихтыяҗы да туа. Биредә беренче мәчет 1830 елда салына. Саратов өлкәсендә бик борынгы мәчетләр бар, сакланып килгән. Алар күп түгел, ләкин алар бар. Хвалынск шәһәрендә бар таш мәчет сакланып килгән. Шулай ук Осиновгай авылында, ул Ершов районы, шулай ук ул мәчет 20-нче гасыр башында салынган. Өлкәнең Верхазовка авылындагы мәчет хәтта совет елларында да ябылмаган. Алар менә 35-нче елларда мәчетләрне теге җимерү вакытында бездә шундый булган мөселман Тимир Булатов дигән амир. Ул каршы чыга мәчетләргә, мәчетне тимәгез дип каршы чыга. Шуннан бирле аны мәчетне тимиләр, ләкин ул кешене атып үтерәләр. Ләкин берничә ел гына ул мәчет ябык тора. Аннан соң менә теге 40-нчы еллар тугыз вакытында бабайлар мөрәҗәгать иткәч Сталинга ул мәчетне кире ачарга рөхсәт бирәләр. Хәзерге көндә Сарытау өлкәсендә 57 мәчет теркәлгән. 2005 елда шәһәрдә җәмигъ мәчете төзелә. Шул елның мәчет каршында Шейх Сәид исемле мәдрәсә дә эшли башлый. Анда ирләр һәм хатын-кызлар өчен көндезге һәм читтән торып уку бүлекләре бар. Хәзерге вакытта 100дән артык укучыбыз бар. Без үзебезнең өлкәбездә һәм дә тирә-якларда булган өлкәләргә имамнар, муазиннар, укытучылар әзерлибез. Алар араб теле һәм дә ислам дине предметларының укытучылары бездән чыгадыр. Бездә булган өлкәбездә төрле хатын кызлар оешмасында, мәктәп дигән бездә мәдрәсә мәчет эчендә балаларны укыта торган мәктәп йортында бездән чыккан, мәдрәсәдән чыккан укытучылар эшләп барадыр. Мәдрәсә тәмамлап чыгучы егетләр өлкә авыл районнарында имам булып эшләсәләр, хатын-кызлар исә мәктәп мәдрәсәләрдә гарәп теле дәресләре һәм ислам дине нигезләрен өйрәтәләр.